Birinci yıllarda mesela bu uyuşturucular kirdiler Tatar bistesine siyeşleri kişi bilen ama bir kavur mesela her bir yurtta 2-4 galida kadar kişi yaşıyor ama her birisinden rizalık bergetiyiz. Hem bir kişi kurkabit kadar eten. Şekilde boşlay siz benim yurtuna buluyorsunuz. Hazırki vakitte mesela biz Sara Sadık yurtuna kirgendik birinci tapkır anda bir şunday kortgayeli şeyler eteleriydi. Nechik boşlamaydım. Birinci salmaydım. Özümüz kelebіз, özümüz boyuyuz, ақшасы бізге керек ме? Олар şu шик bilen бізге қораdılar. Biz көп етіп bilen сөйлештік. Шоң күрәмне 3-нче елда гына шулай теге йолдызлар туры килделер инде, әмма ниһаятны 3 йорт бізге кушылды. Һәм безнең мәтәлә без инде башта менә икесен буяп бетергә, Сара Садыкова һәм Тукайда, июль айында, август айында Беркут йорты була, Беркут йорты ул шундый тарихи йорт, анда министерство экспертиза кирәк, шуңа күрә бераз җитдилек эш булачак, һәм анда шундый бер журу безнең бар яңалык инде, без анда бер спонсордан миллион акча алдык, һәм аның элеккеге гомумән тулысынча гомумән элекке күренеше төзекләндерәчәк, һәм ул 1905 елда, 8 елда ничә булган шундый рәвешкә калыйтыр. Беренчедән алар тарихи булмаска тиеш, әйме? Мәсәлән, без торабыз менә Мөхәммәдия каршында ул тарихи бина. Без аңа калгый алмабыз, без волонтерлар гына. Мәсәлән, бу йорт шундый теге средовой йорт, гади гына йорт кешәне төзегән. Һәм икенче бер әлбәттә аварийный булырга тиеш түгел, кешәндә яшәргә тиеш гомумән. Һәм өченче бер әлбәттә кеше теләге булырга тиеш. Теге буяу гына эштән булмый. Кеше мәсәлән, перепос ясаса, яме, белмим, күчтән яшалып килсә. Мәсәлән, менә ул егетләр тора, алар музыка уйный. Шулай волонтерлар бит инде. Алар кешегә кушылдылар, чиктара безгә ярдәм итәләр. Шуңа күрә без һәрбер ярдәмгә шатбыз. Минемчә, монда ничектер менә аша кирәк, кеше монда яши торган кеше, эшли торган кеше үзен шундый теләк белдерергә тиеш, чөнки без күрәбез, монда бит күп шундый плюслар бар, кайман теге шундый, монда арендасы да зур түгел, әйме, ул үзәккә дә якын, монда ничектер теге милли әһәм дә сизелә. Без менә Париж коммунасы буенча сизәбез аны, әйме, анда ничәмә кибетләр бар, һәм кеше белә, мәсәлән, аларга ниндер кием аларга кирәк булса, милли рәвештә инде алар шул урамга баралар. Минемчә, әгәр дә менә шундый эшмәкәрләр бу урыннарга күбрәк игътибар булса, мин хөкүмәт турында әйтмим, хөкүмәттән сорарга мөмкин әлбәттә, ул башка бер үзенлегеннән нәрсә эшли аласың, менә шундый юлны күрәм мин. Allez.